Сәлам! Гаяз абый, гади математика сәхифәсе, менталь арифметика белән танышуны дәвам итәбез. Әйдәгез, хәзер абакус ярдәмендә кушырга һәм алырга өйрәнәбез. Башта кушу үрнәкләрен карап үтик. Мәсәлән, безнең бар 1 саны һәм 2 саны. 1гә 2 санын абакус ярдәмендә ничек кушып буласың? Безгә аның өчен башта 1 санын абакуста җырга кирәк. Абакуста 1 саны ул менә була. Шулай ук 1ле сан янына без 2ле санын өстәргә тиеш. Һәм 1гә 2-не кушкач, безнең килеп чыга абакуста 3 саны. Математика ярдәмендә 1гә 2 санын кушсак, безнең шулай ук 3 саны килеп чыга. Әйдәгез әле берәр катлаулырак үрнәкне карап үтәбез. Мәсәлән, безгә 3 санына 5 санын кушырга кирәк. Башта 3 санын абакуста җыябыз. Һәм аңа 5 санын кушабыз. 5 саны бу безнең өстәге бер күк тимәсе. Шулай итеп безнең нинди сан килеп чыгасы? Игътибар итсәк, ул безнең 8 сан. Математика ярдәмендә шулай ук 5кә 3-не кушсак, безнең 8 килеп чыга. Кушу очракларын карадык, ә хәзер алуга күчәбез. Мәсәлән, безгә 9 саныннан 3 санын алырга кирәк. Аның өчен без башта 9 санын абакуста җыярга тиеш. Һәм 9 саныннан абакустан 3 санын алабыз. Чираттагы үрнәк. Мәсәлән, безгә 7дән 6-ны алырга кирәк. Башта 7 санын җыябыз. Хәзер без аннан 6 санын алырга тиеш. 6 ул безнең бер күк тимәсе һәм бер җир тимәсе. Бер күк тимәсе китте һәм бер җир тимәсе китте. Һәм безнең 7дән 6-ны алгач, килеп чыга 1. Бүген без сезнең белән абакус ярдәмендә кушырга һәм алырга өйрәндек. Математиканы яратсагыз, математика да сезне яратачак. Лайк куегыз, каналга язылыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.